Бүгінгі күні көңілі хабар белән башлап җибәрәбез. Snow районында яңа модель гаджет Snow 18 чыга башлый. Әгәр дә сез Snow 18-ле булсагыз, сезнең алдыгызда яңа мөмкинлекләр ачыла. Беренчедән, сезнең статусыгыз кискен рәвештә арта барачак. Икенчедән, шушы Snow 18 телефоны белән бергә сезнең 5000 цифрлы дусларыгыз булачак. Өченчедән, әгәр дә сез Snow 18-ле булсагыз, Мин йолдыз дигән кушымталы да булачаксыз. Шушы кушымта аркасында сез җырчы һәм биюче була алачаксыз. Һәм хит хәбәр, әгәр дә сез Snow 18 хуҗасы булсагыз, йолдыз булам дигән музыкаль фестивальдә катнаша алачаксыз. Мондый мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Toz. Мен бит шикәр сорадым. Тоз, шикәр һәм борыч өчен аерым эмоция уйлап чыгарырга кирәк. Моторым, мин синең тавышыңны соңгы тапкыр кайчан ишеткәнемне дә оныттым. Син артык дулкынлангансың. Әйе, сүз уңайыннан минем тавыш башкача яңгырый дип уйлаган идем. Ул калынайган кебек. Аудиохатлар белән аралашкан чакларны искә төшердем. Мәзәк. Аудиохатлар. Аларга түзеп була әле. Ә менә шалтыратышырга яки гомумән очрашырга кирәк булганда сөйләшер өчен. Ниндидер динозаврлар чоры кебек. Әйдәгез, безнең уртак кичке аш турында пост куябыз. Әти, әни, миңа күңелсез. Кешечә әйт. Тагын цифрлы дусларыңны куй. Минем социаль шелтерләрдә 180 мең дустым бар. Барыбер күңелсез. Тагын өстә һәм үзеңне өстәп куй. Кызык, әгәр дусларына социаль шелтер аша түгел, күп еллар элек. Мине цифрлы түгел, шуны итәрдә кешеләр белән дуслашсаң.
kim bilen kengişleşirge? Sirius 250. Nene Sirdiyeş, көңілірек. Ok yani Siri. Kişiler dostlarını kayda tabalar. Senin iskilevin boyunca dinozorlar çığına yakın kitaphanelerde hem teatrlarda Siri 2020 vakitlarında Minin yaşlığım vakitinde Yani Siri, senin helin aşır. Sende magrimat artık küp. Belki bitirir biz. 2010-2020 vakitlarında dostlar жылы aralaşu tam kızıksılı bilen meddi bulmayan fluidlar negizinde, şulay kuruki negizinde, fatirlarda, konsertlarda, görgüzmelerde, okul zılarında tanışkanlar. Ti bileneni, nişik tanışkanarsın? Onun fotosun görüp bulay koygan, enin cevap edip bulay koydu. Emine 100-500-784 emoji hem sıralar bilen simpatiya bildirgeç. Şulay 2719 selfie fotodan soň enin hem etin yanından 1719 selfie foto ornaştırgaç. Telegram kanalda mehebet anları bilen alışkandan soň bu vakıйга 2019 oz bağışlagaç. Alarning toyların 570 ming sıfırları dostları görgenden soň alarning birleşүү barlıkka kelgen. Wow, neydi emojili mında? Qaraysin ana unuttum. Мен bitmimda sinerse uylamanını sözler bilen ette alasın. Bulay indi birevde işlemi diyerlik. Östeveni anda işini bir huplamılar. Hetirde tuturga kirek. Min kim kızı ikenliginde isten çıkarırga yaramay. Demek, min dostlarını sıfırlı formattağına tügül. Etirmişta da tabarga mümkün. Emin alarını nişik isterge, dostunun sıfırlı yurtuşisinin versiyasını kurgeç, ne ditemelerge basarga. Tire versiyaları dostlar bilen knopkalar işlemi, anda tire formatta işlevge gerek. Аминный милашный блогер etmişli, o паньки. Papados, гадәттә ул талышыла исти. Ok Siri, минем цифрлы кодусларга тирверсияләрен ничек? Dostluklar kız ağlap. Bla bla, Siri, başını aşıysın. Әйдәти гәл итеп. Нәрсә, ул дуслык. Benim yaratkan şağırım William Shakespeare şulay deyip. Şim dostum doğru, bәхет kembele kazada, sağa şunu başı. Sen yüklüy almıyorsun, o yüklüy almay. Hem bütün nersede, yarak sözlerden başka o sene yerden itirge hazır. Нигәдер? Андый блогерны белмим. Әйттем бит, ул блогер түгел, поэт, шагыйрь. Кем хәзер не поет? Әти бит махсус мин йылдыш кушымтасын ясады. Хәзер һәркем җырлый ала. Поет түгел, поэт, шагыйрь, şiirler yazучы кеше. Әйдә мин сиңа аның şiirләрен электрон китапханәдә ачам. Siri, sen минем башымны кутырудан туктыйсыңмы? Әйт миңа 3D дусларны ничек истәргә? Башта үзеңә яхшы дус булырга кирәк. Әйдә бу буш сүзләрсез. Күңелгә якын бер эш эшләргә мөмкин. Бик шәп, мин урам балаларына яңасына 18 бүләк итәм. Һәм минем дусларым күп булачак. Син барысын да гадиләштерәсең. Ә син ватык, башкаларда Siri кебек мәйос түгел. Ә син минем эшләргә кысыласың. Ниндидер хис-тойгылар, фикерләр һәм төрле тарихлар турында сөйлисең. Siz indi kitəsizdimi? Min sizni яңа дусларым белән таныштырмакчы идем. Selfie jibər. Һәм аларны күрсәтүче эмодзи. Armani пальтосы бик тиз бөгәрләнә, минем әле машина янында фото ясыйсым бар. Без бит һәр чак эмодзи җибәрә алабыз. Ну, yılmayabız. Sen бәхетлерәк кыяфәт ясый аласыңмы? Һәм минем аксессуарларымны каплама.
iflosluktan ayılarga kerak tugul. Kısılma, sil. Benim barısı da terkipte. Hem benim kızarım. Köp ulaşa. Öteninden sıradın mı? Kay, densir kirekmegen sıralar bilen kişiye beylenmegiz. Rahmet. Hikayeler yaşadı mı? Şoyrasın, elbette yaşadı. Tuktarız ali kitaplarınız bilen. Telefon. Telefon koydansın. Telefon miniki. Әміне корпус. Минем конструкторлык fikrimning mucizası. Emir şimdi neşe bilesin mi? Min de başlatmaz idim. Belki konkurska verilirken mümkün bulur idi. Bolalar bakışası. Sizge onday narsa kerakmi? Miguel o. Chunki siz Sinov rayonunda bo'lgan injenerlik robototexnikasi bo'yicha maxsus kursga yurmisiz. Anda sizning bilan birga yuri turgan yigitlarning o'zlariga shunday telefonlar olirga mumkinliklari bor. Konkursda da telefonning yasalma bo'lmag'ini tekshiraylar. Demek sen uzine aşkılasın ne bizge yok. Tertipsizlenmegiz. Ün yokçusu, belgige nindi jirjiberubuz türünde uylaşıq. Уйлап карагыз, ничек сез бу җырны конкурска җибәрәчәксез? Моның өчен башта видеоны яздырып алырга кирәк һәм берәр гади iPhone камерасына түгел, ә нәкъ менә Snow 18 камерасына. Шунда без төп мәсьәләгә салмак кына якын киләбез. Конкурска эләгү өчен мәҗбүри булган Snow 18-не гомумән каян алырга? Əgər biz güçlü xəttər trək jibərsək, Барыбер. Әгәр дә сездә Snow 18 юк икән, димәк сез башка дөньядан. barısı da şul bir telefon qağına qayıtıb qala almay bitindi. Bu şunday Gadilsiz. yarar kay. Eng mühimi biz yaratqan işimizni başqarabız. Çünki biz bunu sınov qoşumtasındагы şablonlar буенча түгел, шын күңелдән. Дуслар, мин сезгә ничек ярдәм итәргә дә белмим. Миңа Snow кебек гаджетны ясар өчен тагын 2-3 ел кирәк булачактыр. Бу вариантны карасак, бүлгәләү, тапкырлау һәм 18 иртәнге аш 3 көн ризык кабул итмичә генә 2 ел һәм 4 ай килеп чыга. Бәйге бу айда бит инде, икенче көнне. Min әле күптән түгел генә Snow 10 алырга теләгән идем. Ләкин миңа не әйтте? Я яңа телефон сала, я брейк курсын. Яңа телефон теләсәм дә бине ташламаска бит инде. Әйе. О, карагыз, мин мондан нәрсә таптым. Нәрсә? Катнашучылардан берничә видео карый алабыз. Әйдә күрсәт тизрәк. Әйдәгез беренчесен карыйк. Barınızda da selam. Bu min hem posterde de min. Min inteke minge videoda bir küp kışak rahan. İnşayan hem jaşemin min bir ciddi itep şıgılenem. Nersaleu karazanına sözünü unuttum. Müzik bilen şıgılenem. Bir tıgıp tırışam. Bege turunda bilgiç piknik hazırlanmaya başladım. Yana kostüm aldım. Şiş taraşkanaga barıp çişnek istedim. En mühime boy birine hem boy birine sattım da eskitkiş telefon Snow 18 satıp aldım. Beygede katlaşırışın mine şu ay like'lar kığız, mine mışın tavuş biriğiz. Әҗер койда. Әйдәгез икенчесен. Әйдә. Yaratkanlarım benim, popsiklar, kıyaşlarım. Bu min, hem benim yana Snow 18. Bu en matur bilezegim. Sizge bir haberim var, ama şunday xəlqə eləkdim. Wi-Fi naşar idi. Şuna
мәңгелеккә югалган шикелле булды. Бер гасыр булмадым сезнең белән. Нинди гасыр? Мәңгелек. 1 сәгатьтә 40 минут мин бер нәрсә дә чыгармадым. Видео, сторис, гифка, стикер, фото, хәтта эмодзи. 1 сәгатьтә 40 минут. Туганнарым, минем 6400 дусларым, гафу итегез. Сезнең экраннардан югалмаска тырышырмын. Беләсезме нәрсә? Бу юкка түгел иде. Шул вакыт эчендә мин үземнең уйларыма чумдым. Сезнең турында, акча турында уйладым. Уйладым да, һәм шундый фикер. Мин аңладым. Мин блогер гына түгел, җырчы икәнен дә аңладым. Һәм бу җыр бәйгесендә катнашырга тиешмен. Мин анда үземнең альбомнан җыр башкарам. Беләм, минем барлык 19 җырын да альбомдан язып куйганым юк. Әмма иҗат, үзегез беләсез, җитди, бу бик җитди. Һәм җырлар да бүген түгел, иртәгә дә булмаячак, бары тик берсе көнгә генә. Хәзер аларны студияда кем беләндер язалар, ләкин сез борчылмагыз, сез бу минем җырлар икәнемне төгәл аңларсыз. Чөнки җырлар обложкасында минем бик брендовый беләзәгемдә фоточкам булачак. Сез әле аңламаган булсагыз, бу менә ул, минем беләзәгем. Сезгә дә нәкъ шундый кирәк. Бөтен кешегә кирәк. Шулай булгач, минем аккаунтикта циферкалар һәм эмодзи укыгыз. Кадрларым, булды. Ордым, сау булашам. 15 минуттан соң инфогалымның турын эфирын күзәтегез. Сезнең белән мин Snow 18 белән булдым. Барыгызны да люлю. Минемчә, ул да җыр турында оныткан. Шуның кадәр музыканы тыңлыйсыгыз килсә, киләсе видео иң музыкаль булырга тиеш. Ойда, күрсәт тизрәк. Куям. Бу мин. Миңа 5 яшь. Мин матур күлмәкләр яратам, бизәнә беләм. Мин блогер, җырчы актриса, иң матур кыз. Туган көнгә мин аквапаркка барам. Һәм мин модель. Һәм урамда җылы. Минем җырлар бәйгесендә катнашасым килгәнгә, әтиәнигем миңа Snow 18 алып бирделәр. Алар алып бирмәгән булсалар. Хәзер номер мин сезгә телефонда уйныйм. Уйнадым. Хушыгыз. Шул булдымы видеолар? Һәм бу иң музыкаль номер. Башкалар белән чагыштырганда, бу чыннан да иң. Каһәрле Snow 18 булмаганга бәйгедә катнаша алмавыбыз гаделсез. Әйе, Snow катнашуга пробуз булган бәйгеләрдә катнаша алмыйбыз. Һәм кушымталардан алынган шаблон җырлар кирәк булган бәйгеләрдә дә катнаша алмыйбыз. Алай гына да түгел, Кай. Без бер кайчан да кушымталардан алынган шаблон җырлар җибәрергә тиеш түгел. Чөнки без шулай эшли башлауга, чын иҗатны ташлыйбыз. Без иҗатта үсә алабыз. Аннары Snow 18-не алгач, инде бәйгедә катнашыр өчен Snow 30 кирәк булачак. Син ортырасың. Күзеңне аш. Инде китапларда калмады. Snow районында нәрсә ул китап икәнен дә хәтерләмиләр. Хәтта безнең районда да кинотеатрлар, театрлар ябыла башлады. Кемгә кирәк ул? Пиксельләр хәрефләрне бетерә. Snow телефоныннан башка син бер нәрсәгә дә тотына алмаячаксың. Борчылмагыз. Китапларны бастырудан туктасалар, мин китап бастыручы роботны уйлап чыгарачак. Бер ни дә эшләмәячәксең син. Бер кем дә сонсыз булдырмаячак. Кай, юк, бу инде артыгы. Телефонга шуның кадәр мәгънә бирү артык. Телефон ул гади нәрсә һәм аны максат итеп куйсак, бу очракта гомернең хуҗасы син булмаячаксың. Чөнки гаджет уйнары һәм кушымталары синең барлык уйларыңны бетерәчәк. Эй, дуслар! Нәрсә? Телефонларыгызны карагыз. Анда шундый сообщение. Күрсәт. Нәрсә? Без Snow 18-не җиңдек барыбыз да. Без исемлектә, без бәйгедә катнашачакбыз. Ура! Ничектер бу? Барыбер түгелмени? Җиңдек бит. Без Snow кибетенә чакырылып барыбыз да. Без бәйгедә катнашачакбыз. Ура! Ничек булай? Мәми авызланма, әйдә җиң. Әйдә киттек. Син барасыңмы? Барасым килә. Анда экскурсия вәгъдә итәләр.
Шундый технологияларны текә техны лицейда да күрмәссең. Ә син? Кай артыннан күз колак бирә кирәк. Ул бик кызу холыклы. Бәлә казага очрамаса ярар иде. Алайса киттек. Киттек. Мин тугаш, әти Snow җитештерә торган компания ачкан. Әни аны барлык блогларда да рекламалаган. Логотип итеп, ул бергә кушылган берничә боз кристалларын сайлаган. Кар бөртеге. Кайчандыр бала чакта әни кар патшабикәсе турында бер тарих ишеткән. Шуннан соң алар әти белән көчле, акыллы кыз тәрбияләргә сүз бирешкәннәр. Үз максатына үзе ирешә. Алдында бернинди киртеләр күрми торган кыз. Мине. Шулай итеп, минем никнейм Кар патшабикәсе. О, исәнмесез минем 3D дусларым. Сәлам. Мине һәр вакыт җиңүче булу мөһим дип өйрәттеләр. Популяр булырга кирәк. Урамда тора итеп йөрү кебек вакытларга игътибарны юнәлтергә кирәк. Тыныч яшәр өчен бары 500 сүз һәм 500 эмодзи кирәк. Эмодички минем мәхәббәтем. 7-се хис тойгыларны күрсәтә. Төп тойгыларны тоярга кирәк. Сагыш, ачу, шатлык, курку, җирәнү, кызыксыну, гаҗәпләнү. Башка хис тойгылар нәрсәгә? Син бит 500 эмодзи бар дидең. Калган 493-се нәрсәгә? Калган барлык хис кешерешләр, вакытны югалту. Алар артык. Күп вакыт һәм көч алалар. Башка функцияләр бармы монда? Мәсәлән, нинди? Мәсәлән, җырлар язу, музыка төркеме белән, шын сәнгать белән шөгыльләнү. Я брейкбергә өйрәнү. Яки җырларны җырлау, шигырьләр, хикәяләр язу. Кирәкле берәр нәрсә уйлап чыгару. Сез шундый сәер, нәрсәгә ул музыканы уйлап чыгарырга? Барысы да күпкә җиңелрәк, Snowның 5 минутта музыка, яки Мин йолдыз. Кушымталарына тапталган музыканы алабыз да. Вәсәләм. Нигә биергә? Имгәнүдән куркам мин. Бие уенына керәсең дә үз фотоны куйганнан соң, дивка синең өчен барлык биеләрне дә биеп бирә. Җырлау бит өчен зарарлы. Күпме җырчыклар булачак. Бөтен тормышыбыз шул телефоннарда. Аларда кирәк нәрсә юк. Бары тик җиде хис кичерешләр генә була алмый. Алар күбрәк, алар шигырьләр язысы килгән хисләр һәм фикерләр булып китә. Сагыну, җылылык, сагыш, шатлык. Бу бик авыр яңгырый, бигрәк күп һәм авыр, бигрәк эмоциональ. Минем милашым блогер әйтмешли, эмоцияләр күп булырга тиеш түгел. Булганы җитә. Күрәсезме, нинди шәп? Барысы җиңел, гади һәм аңлашыла. Яки примитив һәм гадиләштерелгән. Так, булды. Сораулар һәм сөйләшүләрне туктатыйк. Әйдәгез, дуслыкка күчик. Ничек ул дуслыкка күчик? Минем башлы дустымнан аңламагач, шунлап ничек буласың ул? Бик гади. Һәрберегезгә мин Snow 18 тапшырдым. Минем һәрчак цифрлы дуслар гына иде. Ә хәзер шундыйлар. Белмим ничек әйтергә дә. Сезнең шикелле инде. Алай булмый бит. Дуслык 1 секундта барлыкка килми. Дөрес, 1 секундта барлыкка килми. Ә яңа телефон, дөресрәге өр-яңа, Snow 18 белән барлыкка килә. Мин безгә бүләк ясадым. Сез хәзер минем дуслар. Гафу ит, ләкин бу дөрес булмаячак. Бу ялган һәм икейөзлелек булачак. Без телефон өчен синең дусларың була алмыйбыз.
Ой, син нәрсә? Нәрсәгә сиңа бу мәгънәсез кушымта, бу бит ихлас түгел. Син ихлас, сәләтле, уйный беләсең. Уйлап табучы. Син бит үзең әйтең, нәрсә дә булса уйлап табасың дип. Үзең торасың, тупсал өйне уйнап. Кем булса да, дөнсер, әйдә тор. Син бит үзең әйтең, хәрәкәттә бәрәкәт дип. Ни эшлисез сез? Тукта. Ни өчен син буларны барысын да эшләдең? Мин нишләдем? Син гаепле, дус буласы килми икән, бар, кит. Алар минем дусларым булачак, һәм монда калачаклар. Нишләдең син? Нәрсә ул дуслык икәнен беләсе килә иде. Дуслар булсын дип теләгән идем. Минем Сноуның яңа модельләрем бар. Минем теләсе нәрсә бар. Ләкин ни өчендер миңа барыбер кайчакта моңсу була. Юк, бу сиңа булышмачак. Аз гына йыла. Бир, Йыла. бир, Йыла. бир, Йыла. бир. Йыла. Ну, әйе, минем дус буласы килә. Ә минем белән бер кемнең дус буласы килми. Хәшә мине барысына да 18 бүләк итеп, алар аны әти, әниләр, тирә-яктагы бөтен нәрсә безнең райондагы кебек. Мине бөтенләй сизми калдылар. Барысы телефонга, уйнарга, кушындыларга чумдылар. Беләсеңме? Син дусларны табарга телисең. Дөрес. Шәп. Тик син сайлаган ысул бик күк яраклы түгел. Көннәрен телефонда үткәреп, кушымталарга һәм уйнарга төртелеп, без җанлы аралашуны, пейзажларны кулдан ычкындырабыз. Алар хәтта фотофильтрдан да яхшырак. Саубулашырга, кычаклашырга, очрашырга. Мин нәрсә турында? Кем бу? Бу минем няня Сири, ул минем балачакта ук үтә акыллы. Дөресрәге зирәк. Әйе, мин дә шулай ук әйттем. Әмма башка сүзләр белән. Няня Сири, бәлки син безгә булышырсың. Без нәрсә эшләргә белмибез. Wi-Fi-ны сүндердем. Нәрсә? Wi-Fi юк? Сноу 18-нең эшләү алгоритмын. Нәрсә булачак инде хәзер? Хәзер белербез. Бу акылга сыймаслык хәл. Башта интернет сүнде. Аннары безне бөтенебезне дә зур тетрәнү көтә иде. Сноу 18 эшләми башлады. Сноу 18 эшләми. Кешеләрне паника биләп алды. Алар телефон экраныннан башка кая карарга да белмиләр. Хәзер ни эшләргә? Эмоджисез, селфисез ничек яшәргә һәм гомумән селфи булмаса без бармы? Күз алдыма китерә алмыйм. Уен артында 6 сәгать үткәрдем. Анда бит 2 төймә генә. 2 төймә 6 сәгать. Сәйер тойга. Мин бер генә эшләй алмадым кебек. 4 сәгать тренировкадан сыккан кардым. Йә. Ничек син? Мин дә күз алдыма китерә алмыйм. Музыкант булырга теләсәң, 5 минут сайын интернетка калган бөтен нәрсәне куярга кирәк түгел. Музыкантка гитара яки телефон сайларга кирәк. Әгәр гитараны сайласаң, син музыкант булып каласың. Әгәр телефон икән, син барысына да музыкант булуың турында сөйләргә мөмкин. Ләкин шул ук вакытта музыкант булудан туктыйсың. Мин синең гитараны телефонга алмаштырын теләмәс идем. Минемчә, теге бәйгедә безнең көчебез җитмәс иде. Мин бит гомумән телефонда уйный белмим. Әйе, бу музыкаль соло минем башынан әле дә китми. Хәзер минем башка бер идея килде. Гитара кирәк, китте. Туктагыз. Рәхмәт, әмма кайтарам. Рәхмәт. Дуслар, дус була алмавыбызга кызганам. Дус була алмыйбыз дип кем әйтте? Без сиңа телефоннарны кайтардык, ләкин сине кунакка чакырабыз. Кичләрен ишек алдында без чыгыш ясыйбыз. Кил кара, бәлки сиңа да ошар.
Әйе, кил, Гений белән без сиңа китаплар укырбыз. Ең мөһиме, күп телефонда утырма. Шылтырат безгә яз. Кил, без сине көтәчәкбез. Biz seni küteşekbiz. Biz seni küteşekbiz. Biz seni küteşekbiz. Бу атна бик сәер булды. Белгәнегезчә, атна башында без барыбыз да сынаусыз калдык. Ләкин иң гаҗәбе, Wi-Fi һәм сынау яңадан эшли башлагач, кешеләр никтер селфи ясарга һәм үзләренең цифрлы меңләгән дусларын кире кайтарырга ашыкмыйлар. Дөресен әйтим, арада тере элемтәләр күренгәли башлады. Хәтта кочакланышулар шаһитләре дә бар. Спектакльдә катнаштылар. Илшат. Айзилә. Аделя. Һәм мин Эльдар. 3-15.